А как создать рабочие места? Татарстанның зур шәһәрләрендәге агломерациялар икътисади үсеш үзәкләре булып тора, әмма аларны үстерү өчен хокукый база инфраструктура өчен финанслар җәлеп итү кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Моның өчен җирдән дөрес файдалану шарт. Шәһәрләр читендә генераль план белән расланмаган төзелеш киртә тудыра. Узган елның мартында Рөстәм Миңнеханов Татарстанда әйләнә-тирәне үстерү институты булдырырга кушкан иде. Хәзер аның эшчәнлеге раслана. Просто надо структурно, жестко выстроить вот эти отношения. Раздавать, ну, земля, пожалуйста, пусть строят, но должны строить, значит, с учетом тех норм, стандартов, которые мы, вот этот институт определит. Зур шәһәрләр читендә шәхси йортлар күп төзелә, юллар, балалар бакчасы, мәктәпләр, хастаханәләр юк. Нәтиҗәдә шәһәр читендә яшәүче халык социаль объектларга кулага йөри. Нәтиҗәдә транспорт бөкеләре, салмачы һәм киек бистәләре шуңа мисал. Мы эти вещи немножко упустили, и у нас вот этот пригород хаотично развивался за это время. Сейчас мы уже накушались. Бүген хөкүмәт йортына галимнәр, белгечләр, оешма җитәкчеләре җыелды. Татарстанның 2030 елга кадәр икътисади үсеш планында Казан, Әлмәт, Чулман агломерацияләре каралган. Ләкин бу очракта республиканың кайбер район шәһәрләре генә үсә дигән сүз түгел. Һәр җирдә шартлар булырга тиеш дип президент. Моның өчен халыкны эш белән тәэмин итү шарт. Россиянең хисап палатасы рәисе танылган икътисадчы Алексей Кудрин фикеренчә, тиз йөрешле трассалар, тимер юллар төзергә кирәк. В России сейчас нужно в 2 раза поднять объем строительства инфраструктуры или в 3. Илдәге икътисади үсешне үстерү өчен безгә хәзерге белән чагыштырганда 2, хәтта 3 мәртәбә күбрәк юллар төзергә кирәк. Әле алай да 5% кына үсеш фаразлана. Икътисад үсешне комачаулаучы тагын бер мәсьәлә югары әзерлектәге белгечләр кытлыгы. Алар бар, ләкин яшәү, эшләү өчен уңайлырак шәһәрләргә китү ягын карыйлар. Бу сорауны хәл итү өчен Татарстанда мәгариф үзәкләре булдырылачак. Они являются неким вот таким магнитом, куда будут приезжать, учиться и оставаться. У нас в Нижнекамске рабочие места, зарплаты, все есть. У КамАЗа перспектива хорошая, у нефтяников тоже. Латин теленнән тәрҗемә иткәндә агломерация берләшү, җыелу дигәнне аңлата. Ягъни гади генә сүзләр белән әйтсәк, шәһәр агломерациясе ул җитештерү, транспорт, сәнәгать белән уртаклыклар булган торак пунктларның берләшеп эшләү һәм яшәү дигәнне аңлата. Бүгенге көндә алга киткән чит илләр тәҗрибәсенә таянып, Татарстанда уңайлы шартлар булдырып, яшьләрне читкә җибәрмичә үзебездә эш белән тәэмин итү бурычын куйдылар. Хөкүмәт йортында узган җыелышның төп темасы әнә шуннан гыйбарәт. Агломерация үссен өчен шул җирлектә 8 миллионга якын кеше яшәргә тиеш икән. Әлегә андый үзәк Мәскәүдә генә бар. Тагын берсе Идел буе төбәгендә оешырга мөмкин. Ул бер тирәдәге төбәкләрнең икътисади яктан берләшеп эшләвен күздә тота. Татарстан сам силен. Татарстан ул көчле төбәк, тик икътисади үсеш мәсьәләсенә киңрәк күзлектән карарга кирәк. Әгәр Татарстанда шундый үзәк булса, ул дөнья күләм дәрәҗәдә булачак. Что касается создания вот такой мега-агломерации, мы же не обсуждаем территориальные какие-то вопросы. Каждая территория, она суверенная, и пусть она будет. Она никому не мешает. Это глупость, если кто-то что-то. И не нужно эту тему трогать. А как сделать, чтобы у нас с Нижним много пересечений? С Башкирией, с Самарой, да? С Ульяновском. Мы все выиграем, я согласен. Агломерациялар булдыру өчен хокукый база кирәк. Икътисад үсешенә юнәлтелгән мондый киңәшмәләрне даими оештырырга ниятлиләр. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы.